Siz ничек уйлыйсыз, менә 10 елдан, ничәдер елдан менә бу биредәге татарның киләчәген сез ничек күрәсез? Менә мин мондагы укытучылардан сорадым. Кайберәүләре аларны шундый караңгы картиналарда күрә, миңа куркыныч булып китте. Алар әйтәләр, менә 10 ел булыр инде татар теле Юк. барыр диләр. Мин сез игътибар итегез әле, чынлап та. Мин бит инде татарлар белән күп аралашам. Мин яшьләр белән күп аралашам. Безнең татар булган, бар булачак ул. Бетмей ул татар. Шундый пессимистик карашларга минем исем китә. Алар бәлки моннан эчтән карыйлардыр. Билгеле элеккедән, элекке вакытка чагыштырганда аерма бар. Әмма бит әле без бетмәдек, без бар ич әле. Менә хәтта татарча сөйләшәбез бит әле. Әле мин концертларга йөрим, Казанда да күпме очрашам, нинди яшьләр белән сөйләшәм, алар менә дигән татарча сөйләсә, аларның киләчәге бар, аларның балалары үсә. Татар бетми ул. Бәлки без әз генә позицияны бирә, минем фикер буенча, хәзер теге әзрәк сумбуррак әйтәм. Татар хәрәкәте ул, татар үсеше ул дулкын-дулкын, диңгез дулкыны кебек. Бер төшә, бер менә, бер төшә, бер менә. Миңа калса, менүләр күбрәк булыр. Төшеп тә алырбыз без. Менә шушындый вакытлар сәясәтне беләсез бит инде. 2017 елда нәрсә килеп чыкты тел белән, әйме? Барыбер бетмәдек бит. Барыбер без менә монда 19 мәктәптә татар теле укыталар иде. Бер авылның баласы булмау аркасында гына 18 мәктәпкә калдырдык. Барыбер саклап калдык бит. Барыбер бар бит ул. Мин Казанны, Татарстанны әйтмим. Андагы хәрәкәтне мин әйтә алмыйм. Без монда читтә барыбер тырышабыз. Ничек итеп булса да, булганны булса да саклап каласы иде дип тырышабыз. Монда яңа Вали Шахлар туар микән? Туып киләләр бит инде. Менә бүген Музафаров дигән малай бийде. Аның абыйсы шундый матур итеп былтыр безнең бик зур Хәметов Айрат безнең жюри рәисе. Ул аңа югары бәяләде. Талантлы балалар күп. Алар бар. Вали Шах булырмы ул? Башка шах булырмы ул? Әмма алар бар. Булачакталар. Флек эшләр булган, хәзер сәгать ярым калган. Бу көчле чигенүме? Көчле чигенү. Без әле 3 сәгатьне менә бу стандартларга нигезләнеп 3 сәгатьне ничектер дә булса теге воевать итеп инде калган идек, әйме? Хәзер менә бу инде өстән килә торган фәрман дип уйлыйм мин. Алар анысы 30 сәгать кенә калган, 5 кенә көн укыйлар. Аны ничек бүлеп бетерсеннәр, мин аңларга тырышам. Күбрәк менә шул китап уку булса, аннан соң өйдә татарча сөйләшү булса, миңа калса барыбер 3 сәгатьтә дә татар телен камил белеп булмый. Без татар телен көн саен укыйдыр идек. Башка фәннәрне дә татарча укыйдыр идек. Шуңа күрә минем әле өйдә әти ялгыш кына русча сүз кыстырсаң урамнан ишетеп кайтып. Совсем сүзен шәпшәттегез, урыс аңламаслык иттегез дип, мине такташ сүзләрен китереп, өйдә я татарча гына сөйләш, я русча гына сөйләш дип әйтә торган. Русча белмибез ич инде. Билгеле татарча сөйләшәйек. Әти бик матур кеше. Шуңа күрә менә без шулай итеп заманында андый татар мәктәпләре заманда булган шикелле андый татар мәктәпләре булмаса, гомумән 1 сәгать, 2 сәгать, 3 сәгать белән генә баланы чын татар әдәбиятына, чын татар грамматикасына өйрәтеп булмый. Тагын бер генә сорау бирим инде. Менә Татарстан авылларына нәрсә белән аерыла? Менә бу бит инде Акбаш авылы. Монда нәрсәсен әйтер идегез сез? Менә минем күрүемчә менә ул таралып урнашкан авыл, әйме? Таралуын таралган, аннан соң монда халык гадирәк. Гадирәк, ничектер теге әйтсәм каты әйтәм бит инде. Монда показуха юк. Гомумән мин әйтмим Татарстандагы авылларына показуха дип. Юк. Монда халык яши үзе теләгәнчә, теге ничектер үзенчә, гомумән Урал татарлары үзенчәлекле халык. Аларның фольклоры да сакланып калган, гореф-гадәтләре дә сакланып калган, алар аны күз карасыдай саклыйлар.